Еженедельно о самом главном смотрите 7 дней на ТНВ. Исәнмесез, дуслар! Бу мин тапшыру мин Гөлназ Сәфәрова белән чын профессионаллар командасы үз урыннарында һәм менә безнең бүгенге героиня Миңниса апа. Миңниса апа, исәнмесез? Исәнме. Исәнмесез. Исәнмесез. Без бик шат сезне күрүебезгә. Мин дә бик шат, бик күп эзләдем инде мин сине, Гөлназ. Шакирҗанова Миңниса Гатаулла кызы, 1938 елның 10 декабрендә Лаеш районы Хәерби авылында туган. Хәзерге вакытта кызында, Казанда яши. 42 ел дәвамында Казанның электротехник заводында хезмәт куйган. 75 яшендә генә пенсиягә чыккан. Гаилә хәле: ире вафат, ике баласы, улы Рафаэль, кызы Гөлүсә, оныклары һәм оныкчыклары да бар. Миңниса апаның хыялы, оныгы Динәнең улын үстереп җиткереп өйләндерү. Миңниса апа бик кызыксынучан, күпне күрүчән һәм күп сөйләшүчән. Ул бик юмарт һәм яхшы күңелле. Көне буе һинд фильмнары карарга ярата, концертларга йөри. Беләсезме, Миңниса апаны хәзер аңлатып күрсәтәм. Миңниса апаның оныгы миңа чыкты. Мин, әй, социаль челтәрдә язып. Оныгымның хатыны. Оныгының хатыны. Ә, без оныклары исеменнә дип чыкты ул. Миңа без үзебезнең яраткан әбиебезне сезгә җибәрергә телибез. Ул аның бик зур хыялы сезгә килү дип язган иде. Зинһар өчен үзегезнең контактларыгызны бирегез дип һәм мин чынлап та үземнең номерымны язып җибәреп, шалтыратышып аннан соң менә сезне әлеге тапшыруга чакырдык. Бездән гел сорыйлар, максималь ничә яшькә хәтле сезнең тапшыруга килергә була дип. Без әйтәбез, яшь чикләүләре теге 18 плюс дибез, ягъни 18 яше тулган икән кешегә, ул безнең тапшыруга килә ала дибез. Менә бит Миңниса апага Алла бирсә, тиздән 80 яшь тулачак. Миңниса апа, нәрсә диерсез Миңниса апа турында? Нинди бик тә матур. Стильный, матур хатын кирәк түгел, шундый матур. Әйе, субханалла, шуның кадәр дә теге зәвыклы, чын зыялы, зыялы кеше күренеп тора. Хәтта сезнең атлавыгыздан ул күренеп тора. Үзгәртүгә килгәндә, мин белмим, сезнең хәзерге образыгыз үзегезгә шуның кадәр туры килеп тора. Миңа инде, мәсәлән, чәч мәсьәләсе сезгә инде бары тик чәчнең киселешен, рәвешен әзрәк үзгәртеп җибәрергә була, ә төсен инде һич шиксез калдырырга кирәк. Миңниса апа, ә сез сөйләгез әле, ни өчен безнең тапшыруга килергә булдыгыз соң сез? Нәрсәне үзгәртергә телисез сез? Ни өчен монда безнең арага керергә булдыгыз? Бер нәрсә дә үзгәртәсем килми. 80-нән соң нинди булырмын икән генә дип килдем. Гөлназ нишләтер икән мине дип. Нинди фокус чыгарырлар икән, нинди фокус ясарлар икән дип, әйме? Ну, ясыйбыз инде ул фокусны алайса. Тикшерергә дип килгәнсез икән, нәрсә булыр икән дип эшлибез инде. Образга килгәндә, мин артык теге образны, Миңниса апа әйтте бит, мин бер әйберем дә үзгәртәсем килми, ләкин ниндидер фокус көтәм дип. Мин аңа ниндидер яңа трендларны гына өстәр идем. Яңа менә именно теге тренд белән киендереп карар идем. Стильгә килгәндә стилен үзгәртмәс идем. Ул чыннан да бик матур, аның даже менә ботильон, әйме. Теге бөтенесе по последней моде дип әйтик инде. Әйе, нәкъ килеп кергәндә үк теге Заманча Англия короле, не, патша бикәсен хәтерләтте. Әйе, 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 әйе. Эш башыма килгәндә кызым бар, кызым белән торам. Бик яхшы киендерә, нәрсә сорасам, шуны алып бирә. Сорыйсызмы? Сорыйм. Молодец. Яшь чагымда зәңгәрне киядерим, голубой. Күзегез чөнки сезнең зәңгәрсу. Нимә дә, чәчемә дә, төсемә дә шул барадыр. Ә хәзер нишләптер кызылны яратам. Кызыл киям хәзер. Блондинкаларга кызыл килешә бит. Кызымның күлмәкләрен дә киеп-киеп басып торам инде, көзге каршында барырга гына урын юк. Әйттегез, яшь чактан шулай матур киенергә яратам дидегез, әйме? Ул бит һәрбер кешегә бирелгән теге сәләт түгел. Кемдер киенә белми, кемдер киенергә теләми. Ул сезгә каян килә менә шушы гадәт? Әниемнән күчкәндер инде. Әнием бик озын гына хатын ие, бик чибәр ие, бик матур киенәдер ие. Миңниса апа авылдан чыккан, әйме? Монда да укымышлы нәсел, интеллигенция, алар киен, зәвыклы итеп киенәләр һәм андый кешеләр әллә каян күренеп торалар. Укуын бик укып бетермәдем инде, авылдан килгәндә бик начар беләдер идем урысча. Урысчаны белмәгәченнән бик югарыга күтәрелеп булмады шул. Ну, сез болай да бит завпроизводством булып эшләгәнсез. Ие, бик 42 ел эшләдем. Әле 75 яшендә генә пенсиягә чыккан Миңниса апа. Эшләп бәреп калдырганын да, әйме? Менә шулай иттереп. Әле тагы да эшләр идегез, үзегез китмәсәгез. Эшләрем, мин әле барып тагын эшләрмен шикелле, эшләрмен шикелле, нем бар бит әле менә. Көчем, көчем дә бар. Сез минем әбигә ошагансыз, минем әби дә шулай ди. Эшлисе килә бит ди, йөрисе килә ди. Ул теге былай тыштан картайсаң да, эчтән ди күңел һаман тартылып тора ди. Көчләр күп кебек тоела ди, име? Кем җөртә сине, кем алып бара сине ди. Мин әйтәм, хәзер заводта машина бирәләр. Поварларны җыеп йөриләр. Иң беренче мине килеп алып китәрләр дим. Миңниса апа 80 яшендә дә һаман эшләргә атлыгып тора. Менә нинди буын вәкилләре, ә? Ә хәзер 18 яшьлекләрдә эшләмибез дип яталар. Ялкауланып. Миңниса апа, ә сез менә киемегезне әйттегез, ничек киенергә яратасыз? Ә бизәнергә сез ярата идегезме? Юк. Бер дә бизәнгәнем юк. Иренемнең дә нитмидер. Мин заводка килеп кергәндә беренче булып кассир булып килеп кердем. Шунда утырган чагымда килеп-килеп тарталар минем чәчне. Ни дип? Парик мәллә дип. Парик булса, өстерәп алган булыр идегез инде дидер. Чәчем шундый куе. Әле кыш чагы мин кистердем дә, аның янына караватка килеп яттым. Боргаланам нитәм, әни иртә белән уянып китте, чәчемне тарта, чәч юк. Юк бит чәч. Сез сразу кыска итеп кистегезме? Ие, кыска итеп кистем. Шуннан бирле кыска булып җитте. Әниегез нәрсә дип әйтте? Юк, әрләмәде. Миңниса апа, сез бүген бер көнегезне тулаем әлеге Теравита дип исемләнгән сәламәтләндерү һәм хатын-кызларны матурландыру салонында уздырырсыз. Камерага карап, үзегезне якын кешеләрегезгә сәлам җибәрә аласыз. Бер эшләгән иптәш кызым Дания карар инде, аңарга әйттем. Двоюродный сеңлем Халидәгә әйттем. Ну, караган кешеләр һәммәсенә дә зур рәхмәт үзем белән эшләгәннәргә. Бик шатбыз менә шушындый Миңниса апа кебек героинялар килүенә. Безгә чынлап та төрле статустагы, төрле яшьтәге хатын-кызлар килсә, күпкә кызыграк. Безгә дә һәм сезгә дә. Димәк, Миңниса апаны исегездә калдырыгыз, ул безгә бик менә шундый чибәркәй булып килде, балдаклары да менә аның матур гына. Күрсәтик әле, әйме? Монда брошлары да бар, алкалары да бар. Субханалла! Инде аны ничегрәк итеп үзгәртәчәген сез алдагы минутларда күрә алырсыз. Мин тапшыруның үзгәреш этапларын башлап җибәрәбез. Процесс китте. Әле генә сез Миңниса апаның чәчләрен кискән нәфис кулларны күрдегез. Ул минем куллар түгел. Ул Илназның куллары да түгел. Ул әлеге матурлык үзәгенең мастеры Еленаның куллары иде. Елена әлеге прическаны барлыкка китерде. Хәзер инде без шушы чәчкә тон өстәячәкбез. Ә тоны ничек өстәргә, нинди этаплары булар турында, барысы турында да Илназ Кадыров сөйләп бирер. Илназ, башлыйбызмы? Рәхәтләнеп. Әйдәгез, кем Миңниса апаны хәзер без мойкага утыртабыз. Миңниса апаның үз көмеш төсендәге чал чәчләрен без калдырырга булдык. Шуңа күрә бүген бары тик шәмәхә төстәге шампунь кулланабыз. Ә безнең менә теге буяу чараларына килгәндә, алар өч төргә бүленә. Аммиаклы буяулар, аммиаксыз буяулар һәм дә турыдан-туры тәэсир итүче чаралар бар. Аммиаклы буяулар инде безнең бик нык чәчләргә керә, алар озак вакыт чәчләрдә саклана. Аммиаксыз краскалар алар шулай ук җиңелчә вакыт белән бер ай дәвамында чәчтән чыгалар. Ә менә инде турыдан туры тәэсир итү чараларына килгәндә, ул шушы шәмәхә төстәге шампунь һәм башка төсләрдәге шампунь, алар инде безнең чәчне бер ике тапкыр юганнан соң чәчтән чыгалар. Шулай да бүген безнең Миниса апаның шушы көмеш төсендәге чал чәченә шушы шәмәхә шампунь ярдәмендә тагын да энҗе төсе, көмеш төсен ясарбыз. Ул бигрәк тә инде Миниса апага һәм дә башка гүзәл затларга, чал чәчле гүзәл затларга күркәмлелек кенә, затлылык кына өстәп җибәрәчәк. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, әлеге турыдан-туры тәэсир итү чарасы чәчләргә зыян китерми. Шуңа күрә рәхәтләнеп кибетләрдән сатып ала аласыз. Шәмәхә шампуньнар, бальзамнар шулай ук юылып, җирән төскә, саргылт төскә, күгәрек төсенә кергән чәчләргә дә бик зур ярдәм итә. Без үзебезнең геройларыбызны, героиняларыбызны Казанның иң затлы салоннарына, сәламәтләндерү үзәкләренә алып киләбез һәм бүген дә үзгәреш этапларын спа процедура белән дәвам итәргә әзербез. Минниса апага без яшенә туры китереп балчыклы терапия дигән процедураны сайладык. Пилуэт Геранда балчыгы белән бөтен тәнне уратып алу организмга артык шлаклардан котылырга ярдәм итәчәк. Шулай ук кан йөрешен яхшыртып, матдәләр алмашын да үзгәртеп җибәрәчәк. Әлеге процедура артыннан сез дә күзәтегез. Һәм артык шлаклардан котылып була. Балчык һәр тәненә ошыячак. Миниса апа, сез массаждан кайттыгыз инде, бераз ял иттегез. Хәзер мин сезгә макияж ясыйм, лифтинг макияж дип атала ул. Лифтинг макияж ясаганда бик игътибар булырга кирәк, чөнки күп итеп макияжны ясарга ярамый. Сез болай да бик чибәр, сезнең бөтен биттәге формаларны просто матур итеп югары күтәрергә кирәк. Матур итеп кашлар ясап, иреннәргә акцент ясарга кирәк. Безнең бит тиребезгә игътибар күбрәк кирәк, чөнки олыгаеп барган саен бит тиресе кырый башлый. Аның өчен дымландыра торган кремнар һәм майлы тональный кремнар сөртергә кирәк. Ие, сезнең шикелле булсам, әле мин балалар. Сез Елизавета икенчедән менә әз генә генә дә ким түгел. Менә шул Елизаветага барып җитәр идем мин, хәзер сезнең күк булсам. Без әйтә алмыйбыз, монда кардиналь үзгәреш бар дип, әйме? Ләкин бит ниндидер затлылык өстәр өчен, үзгәреш ясар өчен кардиналь рәвештә нәрсәндер кисергә, буярга кирәк дигән сүз юк. Монда без әлеге затлы элементларны өстәп җибәрдек. Мәсәлән, чәч төсе ул тагы да агара төште, әйме? Ә күзләрегез, субханалла, менә күз тидерергә куркам. Тфу, тфу, тфу. Күзләрегез шундый зур булып янып тора. Диләрә, нишләттең син? Диләрәне күрдегезме? Ул карандашларны батыра-батыра буяды. Инде ой, ой, Минниса апа, ой, ой, Минниса апа. Да кашлар бик мөһим роль уйный. Кашлар, әйе. Ирен, иреннең төсе бик. Шундый килешә, әйме? Минниса апа булды. Илназ гашыйк була хәзер, алайса әйдәгез ачык, яме? Ачабызмы? Хөрмәтле тамашачылар, сез әзер булсагыз, без әзер, ачабыз. Бисмилла. Минниса апа, әйтегез сүзегезне. Үземне кем дип тә әйтә алмыйм, кемгәдер ошаганмын. Актрисаларга. Карагыз, карагыз үзегезгә. Мин 2 ел карыйм индийский кино «Согласие». Менә шундагы артистларның берсенә ошаганмын. Мин ул фильмны карамыйм, шуңа күрә әйтеп җибәрә алмыйм, кызганычка каршы исемен. Ну, шундагы бер артисткага ошагансыз, әйме? Ничек дидегез әле ул фильмның исеме? «Согласие». «Согласие» дигән һинд фильмын кайсыгыз карый? Әйтеп бирегез. Минниса апа кем дигән актрисага ошаган, әйме? Шуны мәк Мин бит помада бер кашанда якмадым. Якмадыгыз? Юк. Мин ояладыр инем, во-первых. Мин шул хәтле күп кеше арасында эшләдем. Ояладыр инем. Бәлки хәзер вакыты җиткәндер помада сөртеп йөрергә. Хәзер инде кая? Театрларга. Театрга. Музейга. Театрга да үземне генә җибәрмиләр, концертка да үземне генә җибәрмиләр. Что, минем кызым менә болай гына дип тора. Кайгырта сезне бик каты, юк, барып җөри күрмәсен, авыр була күрмәсен дип, әле ярый безнең тапшыруга җибәргән. Аннан сорап тормадым шул. Йөрегез бишне. Без киттек киенергә, күрәсез, безгә нинди текә апалар килә. Мин берничек тә Минниса апа дип әйтәсем килмиме? Минниса ханым, киттек киенергә. Киттек, әйдә. Инде хәерле кич диеп дәшә алабыз сезгә. Күрәсезме, кичен без шулай матур команда белән җыелабыз. Кулларыбызда чәчәкләр һәм инде без Минниса апаны өч төрле образдан каршы алырга әзер. Без дип әйтәм, карагыз әле нинди зур команда. Бу Минниса апаның туганнары, кызлары, уллары, хәзер барысы белән дә танышырбыз. Аның кызы Гөлүсә. Гөлүсә, исәнмесез? Исәнмесез. Гөлүсә, таныштырыгыз әле әйдәгез барысы белән дә. Кемнәр монда, кемгә кем, кем булып чыга? Бу минем абыем, Рафаэль. Минниса апаның улы. Шулай. Вот сезгә күрдегезме? Егетләр, кызлар күрдегезме? Бу минем улым, Булат. Булатның хатыны Анна. Ә бу якта безнең кем? Ә монда безнең Софьюша, абыемның кызы. Кызы. Аңлашылды. Ну, әйдәгез барыбыз бергәләшеп, бисмиллабызны әйтеп, Минниса апаның беренче образын каршы алыйк. Во! Во, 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 дейме? 80 яшьлек татар әбиләре әле нигә теге өйдә генә ябылып ятырга тиеш, дейме? Чыннан да, менә безнең хәзер татар апалары да күтәрелә башлады, субханалла. Сез бүген инглизләрнең патшабикәләреннән бер ким җирегез дә юк. Менә коеп куйган бер патшабикә. Без сезгә хәзер бер патша да табып бирсәк, сез бу дөнья белән идарә итәрсез дип ышанабыз. Минниса апаның икенче образына күз салыйк. Минниса апа! Матур бит инде. Аның атлап баруларын карагыз әле сез, инде. Шундый әкрен генә, салмак кына, үз кадерен белеп кенә. Безнең арада иң сөенгән кеше ул Ранель. Булат, ничек дәвәни? Бик матур булды. Рәхмәт сезгә. Хәзер яна дәвәни бар. Кая яна бабай? А? Юкмы? Юкмы? Сезне тапшыруда бирмиләр, что ли? Кием ясыйбыз, димме, прическа ясыйбыз. Ә бабай Ә бабай кая? Минниса апаны менә мин беренче күргәннән бирле мин аңа гашыйк булдым. Ул шундый матур, ул шундый искиткеч, шундый яшь, шундый, ничек дип әйтим инде, ул менә чып-чын современ, теге чып-чын менә безнең гасырның яшь хатын-кызы шикелле тота үзен. Төсләргә килгәндә, киемнәргә килгәндә, ул инде миңа иң беренче әйтте, менә мин яшьлектән бирле яраткан төсем ул зәңгәр, теге голубой, шундый ачык зәңгәр төсләр дип әйтте. Беренче образны без шундый зәңгәр төсләрдән күрсәк, аныңча, аның күз төсенә туры килә торган икенче образны без инде шундый яктырак, кычкырыбрак тора торган төсләрне сайларга булдык. Сумкасы да аның бик килешә үзенә. Шундый кечкенә генә сумка булса да, ул аңа теге дамочка шикелле, шундый леди дигән статус биреп тора торган. Эт кенә җитми. Кояшлы, нурлы хатын шундыймы? Карап торасы килә сезгә. Тфү-тфү-тфү, күз тимәсен. Тамашачылар, сез дә күз тидерми генә карагыз безнең героинябызга. Мин Минниса апага карыйм, карап туя алмыйм, чөнки ул шундый затлы, шундый матур. Аның яшенә җитеп, үз-үзеңне шулай тота белергә һәм тормышны шуның кадәр яратырга кирәк. Мин дә аның яшенә җитеп, шулай буласы килә. Әйе. Иншалла, иншалла. Дуслар, исегезгә төшерәбез, безнең бу атна героинясы Миңниса ханым. Аңа алла бирса, декабрь башында, ә төгәл ничәсендә? 10 декабрьдә 80 яшь тулачак. Һәм әлеге юбилейна дип, үзгәрергә дип, ул безне тапшыруга килде. Ике образын тәкъдим иттек, ә өченче образын менә хәзер каршы алабыз. Бик матур инде. Миңниса апа, әйдәгез, менә сезгә безнең алкышлар. Сез модель, сез модель, модель. Миңниса апа, сез инде тапшыру барышында әйткән идегез, киләчәккә хат юллыйм дип, 100 яшегездә дә безгә монда киләм дип вәгъдә бирдегез, әйме? Шуңа күрә Гөлназ безгә барыбызга да бер составта булып, үлмичә, әйме? Безгә Безгә, безгә. Әйе, әйе, әйе. Чөнки әле Миңниса апа 107 яшькә кадәр яшим диде, әйме? Без сезгә вәгъдә бирәбез, без сезне шулай ук 100 яшегездә әлеге тапшыруда көтеп калабыз. Сезгә шуның кадәрле балаларына рәхмәт әйтәсе килә. Сезнең кадерегез белән әниегез шулай кадерләнеп, бүген матур итеп яши. Сөбханалла, исән сау булыгыз. Рафаэль, әйтегез инде сез дә бер сүз әниегез турында. Шундый матур инде син, әнием. Без сине бик яратабыз. Миңниса апаның иң яраткан оныкларының берсе, иң беренче туган оныгы, шулай бит? Ул Рафаэль абыйның кызы була. Динә көн дәвамында Миңниса апа белән булды. Аңа ярдәм итеп торды, чишендерде, киендерде, ашатты, эчертте. Динәгә сәлам җибәрик әле. Миңниса апа, сәлам әйтегез әле Динәгә. Динә дип. Кызым, бик зур рәхмәт сиңа. Миңниса апа, сезнең үзегезгә бик зур рәхмәт, балаларыгызга рәхмәт. Күрәсезме, алар сезне ничек яраталар, име, чәчәкләр белән. Кызыгыз сезне ничек ярата, улыгыз, оныкларыгыз сезгә карап кына торалар, сокланалар. Рәхмәт сезгә түзем булуыгыз өчен. Тапшыруга килү бер нәрсә, аны спасибо огромное, что вы написали письмо. Мин Миңниса апаны күрергә, аны тапшыруга алырга кирәк дип уйладым, чөнки ул башкалардан аерылып тора. Ул әллә нинди затлы һәм аннан нур бөркелә. Менә мондый нурлы кешеләр, максатчан кешеләр һәм мин булдырам дигән кешеләр күбрәк булсын иде. Миңниса апа, Ходай сезгә озын гомерләрегезне бирсен, ярыймы? Алла бирсә, сезнең туган көнегездә безгә килеп, 100 яшегездә Илназ әйтмешли, очрашырга насыйп булсын. Ә без Алла бирсә. Алла бирсә. Миңниса апа, бармы әйтер сүзләрегез сезнең камерага карап, бармы? Балаларыма, кызыма бик зур рәхмәт. Балалар, сезгә һәммәгезгә дә бик зур рәхмәт. Һәммәгезнең дә инде сәламемне караганда кочаклап чыгыйм. Кочаклап чыгыйм. Миңниса апаны киләчәк туган көне 80 яшьлек юбилее белән котлыйбыз! Хатын-кызлар, безнең сезгә бер яңалыгыбыз бар. Фаберлик компаниясе һәм Яңа гасыр телерадио компаниясе зур бәйге уздыра. Әлеге бәйге җиңүчеләре безнең тапшыруга килергә мөмкин, яисә 15 мең сум акча оту мөмкинлеге дә бар. Нәрсә эшләргә кирәк? Бизәнергә кирәк һәм әлеге фотоны faberlic.com сайтына урнаштырырга. Тулырак мәгълүматны сез tnv.ru сайтында Faberlic баннерына басып беләчәксез. Укыгыз, катнашыгыз, без сезне көтәбез. Бүгенгә шул, дуслар, бу мин тапшыру иде. Һәр вакытны безне карагыз, бездә хатын-кызлар үзгәрәләр. Исән сау.